Дөнья ул китап. Сәяхәт кылуда нәк китап кебек, кешене рухи яктан байыта. Барасы илнең тарихына кадәр өйрәнәсең. Алган китапны тулысынча укып чыгарга тырышкан кебек, сәяхәт итәргә корылган хыялларны да тормышка ашырасы, булдыралганча сәяхәт кыласы килә. Яз җәй якынлашкан сайын бу уйлар тагын да югары ноктага күтәрелә. Шушы мизгелдә Мәйдан телеканалын яратып караучы тамашачыларны түгәрәк бәхет тапшыруын карарга чакырабыз. Мин Зөлфия Шәмсуарова сезне кайнар сәламлим. Туган авыл сезне туйлар, никахлар, юбилейлар үткәрергә чакыра. Иң яхшы бәяләр һәм яхшы кәеф сезнең өчен генә. Бу атна мәдәният дөньясын яктыртучы бәйрәмнәргә бай. 25 мартта Россия Федерациясендә мәдәният хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре билгеләп үтелә. Бу өлкәгә кинематография, китап басу, сәнгать, туризм, спорт, масса күләм мәгълүмат чаралары өлкәсендә эшләүчеләр керә. Җәмгыятьнең рухи үсешен һәм мәдәни мирасын чагылдыруда шиксез ярдәм итүче талантларны һөнәри бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйбыз. Сезнең уңышларыгыз ул зур тырышлык нәтиҗәсе. Яңадан яңа үрләр сезгә. Атнаның тагын бер төп вакыйгасы халыкара театр көне. Театр ул тылсым дөньясы. Театрда хыяллар тормышка аша, күңелләр рухи азык ала. Бу сәнгать төрле халыклар арасында дуслыкны ныгыта. Халкыбызның теленә, гореф-гадәтенә мәхәббәт уята. Барлык театр әһелләрен һөнәри бәйрәмнәре белән чын күңелдән котлыйбыз. Залларыгыз тулып торсын. Театрларыбыз төрле мәртәбәле бүләкләргә ия булсын. Gözlerim alan
Бүген тапшыруыбызның кунаклары гаҗәеп кызыклы, бай табигатьле, халык мәхәббәтен яулаган шәхесләр. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары. Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты Люция Хәмитова һәм Татарстанның ат казанган артисты Марсель Сәлимҗанов премиясе лауреаты Фәнис Җиһанша. Шушы тантаналы бәйрәм атнасында түгәрәк бәхет тапшыруында сезне кайнар сәламлибез. Рәхмәт, без дә сезне кайнар сәламлибез. Люция ханым, сез узган елны Тантана премиясенең иң яхшы хатын-кыз роле номинациясендә җиңү яуладыгыз. Әлеге премия санаулы кишләр спектаклендә Тамара Васильевна образы өчен бирелде дип беләбез. Нәкъ менә шушы образ белән әлеге мәртәбәле дәрәҗәгә ирешүегезнең сире нидә икән? Сезнең күп еллык тәҗрибәгезме, әллә мондый бай характерлы рольләр сезгә яшьтән үк якын идеме? Шул турыда сөйләшеп алыйк әле. Мин үземне бәхетле кеше дияр идем. Чөнки минем иҗатымда җитди, тирән язмышлы рольләрем яшьтән үк булды, дөрес. Аларның берничәсен әйтеп китсәк, Джульетта, Гөлҗамал роле, аннары Чехов әсәрендә Маша роле. Әлбәттә, монда тәҗрибә белән генә үтеп китәр димәс идем. Чөнки һәр роль ул үзенчәлекле, аны яңадан күзаллыйсың. Шуңа күрә тәҗрибә белән генә булмый. Ә инде менә шушы санаулы кишләр Тамара Васильевна роленә килгәндә, әлбәттә, минем рәхмәтем безнең яшь, талантлы режиссерыбызга, Айдар Заббаровка, миңа шул рольне тапшырганы өчен. Ә инде менә ям өстенә ям өстәп, тагын шул Тантана премиясендә алырга насыйп булды. Шуңа күрә менә рәхмәтләрем Айдарга. Әгәр дә әлеге спектакльне карамаган булсагыз, мин Люцияның биюен генә булса да карар өчен килер идем. Гаҗәеп зур табыш дип уйлыйм яна. Гаҗәеп оста башкарылыш дип уйлыйм яна. Асылда кеше үз гомеренең һәр көнен бәйрәм итә ала. Бар да уй-фикерләргә, кылган гамәлләргә, сүзләргә бәйле. Фәнис абый, менә сез тормышыгызның кайсы минутларында чын-чынлап бәйрәм рухын тоясыз? Менә Зөлфия, бу соравыңа син беренче өлеше белән җавап бирдең кебек. Чынлап та, әйе, үз фикерең, кылган гамәлләрең, кичерешләреңне менә шушы бәйрәм рухына, бәйрәм мизгеленә төбәсәң, үзеңне шуңа каратсаң, чынлап та бәхетле итәсең. Менә мин бүгенге мизгелдә Люция белән синең каршында шулай матур сорауларыңа җавап биреп отыруым белән дә үземне бәхетле итеп сизәм. Люция апа, авыр характерлы рольләр башкарганнан соң үзегез нинди хисләр кичерәсез? Һәр артист ул үзенчә кичерәдер инде ул моментларны. Кемдер бик арадыр инде спектакльдән соң. Кемдер образдан чыга алмыйча газапланадыр име. Шулай яшидер. Ә мин үзем кичерәм шундый рәхәт ару. Чөнки бит беләсезме, сәхнә ул үзе көч бирә. Ул
терелтә, яшәтә артистны. Дөрес менә өстәп Шулай шунда бит? гына әйтим әле Әйе. дәвалый. Дәвалый, Минем 39-40 температура белән дә сәхнәгә чыгып уйнаганым булды. Чынлап менә соңгы минем шулай тәҗрибәм булды баскетболист спектаклендә. Врачлар чыкма, үләсең дигәндә мин чыгып уйнадым 40 температура белән. Спектакль ахырында 36-да 6. Менә Әйе. ышансаң ышан, ышанмасаң Ну юк. бит Чынлап та әйтәләр дәвалый. бит, сәхнә ул тылсымлы җир. Хуҗа Насретдин сез башкарган күп санлы рольләр арасында һич шиксез зур урын алып тора. Фәнис абый, менә үзегез яраткан, бар дөньяга танылган персонажның берәр гыйбрәтле кыска гына хикәясен сөйләп китегезче. Мин бүген дә ышанып бетә алмыйм. Ул Хуҗа Насретдин бит инде безнең легендар артистлар уйнаган образ. Аның белән бәйле үземә хас вакыйгалар менә соңгысы минем Дубайда дустым яши, инде ул мине кунакка чакырды һәм без Мисыр шүлләренә чыгып киттек ишәк белән шунда җөрергә, кыска гына роликлар төшерергә. Кызганыч ишәгемнең гомере озын булмады, ул 2 съемкадан соң үлде. Без аны шунда кымниендә күмеп калдырдык. Эссе суккан дип әйттеләр инде аны. Һәм аның Тарихта орнына калды. безнең пони аты биргәннәр иде. Кичкенә генә инде без аны ишәк итеп теге койрыкларындан итеп карадык, кулакларда куеп карадык. Барып чыкмады, шундан соң ишәксез генә инде үзем дә ишәк урынына җигелеп диярлек уйнарга туры килде. Анда бит пальма агачлары үсә. Без менә шул пальма агачларына менеп төшәргә тиеш идек. Алып киттеләр. Анда ярамый икән пальма агачлары, аларның теге изге агач булып санала, су сибеп кенә карап үстерәләр. Язырга, сөяләргә, сызырга, өстенә бөтенләй менергә ярамый. Һәм без артистлар икәнебезне аңлатып, шулай полициядән чыгарга туры килде. Рәхмәт әйтәсем килә, ул образ мине дөнья буенча сәяхәткә алып чыкты. Мин бүгенге көндә дә менә сәяхәт кылып йөрим. Безнең Прагада да булды, Германиядә дә съемкалар булды. Алла бирсә, әлеге Хуҗа Насретдиннең сәяхәтенең дәвамын икенче тапшырда сөйләргә килермен. Фәнис безнең бик бәхетле артист дияр идем. Ә хәзер халыкара театр көненә багышлап, мин сезгә шундый шаян табышмаклар тәкъдим итәм. Игътибар белән тыңлыйбыз. Шекспир чорында театрдагы барлык хатын-кыз рольләрен ир-атлар башкара торган була. Әгәр спектакль тоткарланса, королева ролен башкаручы турында шаяннар королева нишли дип әйтә торган булганнар. Алар фикренчә, королева бу вакытта нишләгән? Күкрәк куя, Паригын кия. Якын. керфек ябыштыра. Тагын нишләгән? Кырына. Дөрес, кырынган шул мизгелдә. Артистлар өчен спектакль вакытында иң күңелле шау-шулар. Мин беләм. Мин дә беләм. Браво, Люция, браво, брависсимо, Гөлҗамал. Спектакльдә уйнау яки югары керемле мәртәбәле чара алып бару. Спектакльдә уйнау минем өчен шулай. Бөтен артистлар шулай дип әйтәчәк. Ачы дөреслек яки матур ялган. Ачы дөреслек дияр идем. Минем үземә. Кай вакытта матур ялганда ярдәм итә. Мәсәлән, күреп торасың, әгәр дә аңа дөресен әйтсәң, ул кешенең тормышы шәлпәрәмә килергә мөмкин. Яисә берәр кешедән икенче кеше ниндидер теге хакыйкатьне белеп, аралары суынып китергә мөмкин. Андый чакта ялганлап ике кешене дуслаштырып җибәрсәң дә була. Хаклык бар. Юк, мин бит уйладым, менә миңа әгәр дә әйтсәләр, минем үземә шәхсән ачы дөреслек кеше әйтсен. Рәхмәт сезгә, Люция апа, Фәнис абый, эшкерсезлегегез өчен, шундый тирән мәгънәле образларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мәйдан телеканалында без сезне күрүебезгә бик шат идек. Сезне чын халыкара театр бәйрәме белән форсаттан файдаланып тәбрик итәргә дә рөхсәт итегез. Исән сау булыгыз, бәхетле булыгыз.
nuestra luz delante de los pueblos, para que vean nuestra obra y alegren al Señor que está en los cielos. Hürmetli tomoshachilarimiz, Meydan.tv sayti aşa түгәрәк бәхет тапшыруына сез дә хатларыгызны юллагыз. Эбиволь милли киемнәр һәм аксессуарлар җитештерү оешмасы эксклюзив тегелешле татарча милли хатын-кыз костюмнары, ирләр камзуллары, чапаннар, баш киемнәре, төрле бизәнү әйберләре җитештерә. 25 ел эшләү дәврендә Эбиволь мастерларының декоратив гамәли сәнгать бизәкләре белән ясалган 7000-нән артык үз архивлары тупланган. Эбиволь костюмнары Европада, Америкада, БДБ илләре һәм Рәсәй шәһәрләре музейларында, шәхси коллекцияләрдә саклана. Эбивольнең максаты милли мөхитне саклап, дөньяга танытып, киләчәк буыннарга тапшыру. Гаҗәеп матур тәбрикләү килеп иреште безнең редакциябезгә. 25 мартта кадерле әниебез Исрафилова Илмира Нәҗип кызына 80 яшь тулды. Шын йөрәктән якын кешебезне олы юбилее белән котлыйбыз. Шатлыклы тормыш, ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы телибез. Әни, синең яшәү рәвешең, гаиләдә, кеше арасында тоткан урының барыбыз өчен дә матур үрнәк. Гомерең буе син безгә таяныч, өмет, ышаныч булдың. Әтиебез белән балаларыңны, 3 кызыңны пар канат астында җылы ояда тәрбияләп үстердең. Гомереңнең 40 елын балалар укытуга багышладың. Тукай районы Күскәй авылы мәктәбе коллективының йөзек кашы булдың. Гаҗәеп тыйнаклык, кешелеклелек, шәхесне ихтирам итү, үз эшенең остасы булу сиңа хас иң асыл сыйфатлар. Біз кызларың, кияүләрең, онык һәм оныкчыкларың сине олуг юбилеең белән котлап, үзеңә шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Җылы аягың белән җирне тоеп, ышанычлы киңәшчебез, өебезнең яме булып, сәламәтлеккә тиенеп яшәүеңне телибез. 80 яшең тулганына аптырый торгансыңдыр. Кайчан үтте яшьлегем дип уфтана торгансыңдыр. Яшьлек чорың туры килде сугыштан соң елларга. Бик тә авыр булгандыр шул әтисез калганнарга. Күпме изгелекләр кылдың, авыл тирә күршегә. Кылган изгелегең кайтсын меңе белән үзеңә. Иң изге теләкләр белән Казаннан кызларың Земфира, Венера, Лениза диелгән әлеге тәбрикләүдә. Хөрмәтле Илмира Нәҗип кызы, түгәрәк бәхет тапшыруында хәзер яңгыраячак җыр бәйрәм бүләге булып сезне тагын да сөендерсен.
Düşlerimize bugün aksinin Köngül kugümdegi yaktı kıyaş Ot yağlıklı eniyem benim Köngül kugümdegi yaktı kıyaş Ot yağlıklı eniyem benim Киләсе сәләмебез Койбыш районыннан килеп ирешкән безгә. Койбыш районы Олы Койбыш авылында яшәүче туганнан-туган сеңлебез Шамилова Биктахирова Ләйсән Азат кызын һөнәри бәйрәме белән котлыйбыз. Ләйсән инде күп еллар районның мәдәният йортында эшли. Матур, моңлы тавышлы, җыр телле Ләйсән бала чактан ук сәхнәдә булды. Әти-әнисе баян күтәреп чыгыш ясаганда, кечкенә Ләйсән дә урталарына басып матур җырлар башкара иде. Ул заманда әнисе Рәмзия апа Койбыш мәдәният йортының мөдире булса, абыебыз Азат театр түгәрәген җитәкли иде. Искә алуыбыз аларның рухына дога булып ирешсен. Ләйсән инде үзе 2 бала әнисе, актив, тырыш, районның барлык мәдәни чараларында катнашып, бүләкләр алып, лауреат исемнәре яулады. Киләчәктә дә яңадан-яңа үрләргә менеп, иҗат шишмәңне байытып, бәхеткә төренеп яшәргә язсын. Без сине бик яратабыз. Кайнар сәламнәр белән Мәскәү шәһәреннән Фирая апаң һәм Казаннан Розалия апаң. Хөрмәтле Ләйсән Азат кызы, Мәйдан телеканалыннан да котлауларны кабул итеп алыгыз. Әлеге җыр бүген сезнең гаиләгезгә. Kışkan, ecilge aşkan, yaratkan berev bula Yaratışıp kavuşkanlar Para kıştay matur itip Yaşap ömürler uzak Bakışlar paralap dayana Sunun dulqınlarına Şul qaşlarday par bulalsan Məngə tuğrı yar bulalsan Şıq minem yollarıma Şıq minem yollarıma Su eslər qavri qavri Para qış yüzgənizdə Yazmış qışlar bəxtin Şul qaşlarının məxəbətin Yurasın idi bizgə Yurasın iki bizgə Kavuşturasın yazmışlar yalışmasın Bir akışqa bir akış deyip Xuday dilegeni bulsan Yollar aymılışmasın Akışlar paralap dayana Sunun dulqınlarına Şul qaşlarday par bulalsan Məngə tuğrı yar bulalsan Şıq minem yollarıma Şıq minem yollarıma Su eslər
бәхетен, шул кышларның мәхәббәтен юрасын иде безгә. Юрасын ике безгә. Аккошылар йөзә суарда, башларын башка салып, илтәсе иде гомерне, картлыкка яшьлектә биргән вәгъдәләреңдә калып. Кышлардай пар булалсаң, мәңге тугры яр булалсаң, чык минем юлларыма, чык минем юлларыма. Су эсләре каурый-каурый, бара кыш йөзгән эздә. Язмыш аккышлар бәхетен, шул кышларның мәхәббәтен юрасын иде безгә. Юрасын ике безгә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, якыннарыгыз сезнең хатларыгызны түземсезлек белән көтә. Ә инде ниндидер бәйрәм якынлаша икән, шатлыклы вакыйгалар җитә икән, күңелләр ирексездән бүләк көтә. Мәйдан телеканалы белән бүләк ясау бик җиңел. Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларга заказ бирү дигән төймәгә генә басарга кирәк. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Халык күңеленең мәгънәви тормышын чагылдырган сәнгатькә якын булыгыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Иҗат төркемебез бүгенгә сезнең белән саубуллаша.